Хайырлы иртә, эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Бүгенге җомга чыгарылышын Казанның гаилә мәчете яңалыкларыннан башлыйбыз. Мәчет каршында мәдәни агарту үзәге төзелеше дәвам итә. Хәзер эшчеләр эчке коммуникацияләрне үткәрә. Дини үзәк иганәчеләр акчасына төзелә. Мәчет манарасыннан изге азан әйтелгән вакытта эшне туктатып торып дуга кылалар. Әлегә салынып бетмәгән буш бина тиздән зур мәдәни агарту үзәгенә әйләнергә тиеш. Мәдрәсә биналарын күтәрәбез, бөтен халкыбызга рәхмәт. Чөнки кемдер 1 сум, кемдер 2 сум, кемдер 1 тиен бөтенесе ярдәм итәргә тырыша. Әлегегә Аллаһның рәхмәте белән стеналарны күтәрдек, тәрәзәләрне куйдык. Менә ничексез күрдегез, хәзер газны кертергә тырышабыз. Ишекләрне куеп һәм эштә кафелләрне җәеп, абойларны ябыштырып, шушыны эшләп бетергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Кирпеч, башка төзелеш материаллары мәхәллә иганәчеләре акчасына сатып алынган. Аны 2 ел инде төзиләр. Күп нәрсә эшләнгән, эшләр дә күбәле. 2 катлы бинада укыту сыйныфлары белән бергә туклану, юыну бүлмәләре дә була. Ә беренче катта китапханә урнаша. Бу мәдрәсә генә түгел, спорт залыннан сауна, ресторан, мәгариф кабинетларыннан торган 2 комплекс була. Хәзер дин тотучылар мәчетнең бер аудиториясендә яши. 400-гә якын кеше эш сменада укый. Әлхәмдүлилләх, мәдрәсә ачылгач тагын да яхшырак була инде, анда уже уку кабинетларда күп була. Монда әле 2 класс кына безнең бу мәчеттә. Алга таба мәдрәсә ачылгач, шәт иншалла уку сыйныфлары да күбәячәк. Укучылар да, шәкертләр дә күбәер дип ышанып калабыз. Яңа комплекс 1 юлы 100 студентны кабул итә ала. Хәзер бирдә газ кертелә. Акча булуга эшчеләр буяу бизәү эшләренә керешә. Әгәр дә кем булдыра ала, рәхим итеп ярдәм итегез. Булышыгыз шушы изге эштә. Раббыбыз Алла биргән, бирәчәк бөтен хәйр садакаларыгызны кабуллардан кылсын. Якын киләчәктә гаилә мәчете каршындагы мәдәни агарту үзәгендә мөселман гаиләләренә ислам нигезләрен үзләштерү өчен бөтен шартларда тудырыла. Төзелешкә һәркем үз өлешен кертә ала. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстанда бөтен Россия халык санын алу дәвам итә. Анда катнашу уңаеннан Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров аңлатма бирде. Җан исәптә күбрәк кеше катнашкан саен безнең үсеш, ихтыяҗ һәм киләчәккә карашыбыз чагылыш таба. Кулланыла торган онлайн һәм офлайн форматларны исәпкә алып, илдә һәм Идел буе федераль округында яшәүче һәркемнең бөтен Россия халык санын алуда катнашу өчен бөтен мөмкинлекләре бар. Моны эшләү бик мөһим дип дип билгеләп үтте Игорь Комаров. Иртәгә 30 октябрьдән Татарстанда соңгы ярты елда прививка ясатмаган һәм тожлы вирус белән авырмаган 60 яшьтән өлкәнрәкләр өчен мәҗбүри изоляция кертелде. Шулай 7 ноябрьгә кадәр җәмәгать урыннарына QR-кодсыз керү тыела. Элек мәйданы 400 квадрат метрдан артык сәүдә үзәкләре өчен булса, 30 октябрьдән 150 квадрат метрга кадәр киметелде. Моннан тыш 18 яше тулмаганнар ялгыз гына өлкәннәрдән башка сәүдә үзәкләренә керә алмый. Ә 15 ноябрьдән концерт, театрларга, спорт сарайларына QR-кодларсыз керү бөтенләй тыела. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе Шаян ТВ балалар каналы белән берлектә «Мин татар баласы» конкурсын игълан иткән иде. Аңа нәтиҗә ясар вакытта җитте. Балаларны иҗатка этәрү максатыннан оештырылган конкурс тантанасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Әлеге күргәзмәдә «Мин татар баласы» конкурсында катнашып, дипломант исеменә лаек булучыларның иҗат эшләре. Аларда балаларның күңел халәте чагыла. Ул әле дөнья мәшәкате белән кирләнмәгән, саф, чиста хыялый. Нәкъ менә бала вакытта күңелгә уелып калган матурлык, игелек үсеп җиткәч, яхшылык, матур гамәлләр кылырга этәрә. Сокланып карадым, чөнки безнең республикада шундый талантлы балалар бар икән. Профессионал рәвешендә бу кайбер менә эшләрне карап профессионал рәвешендә эшләнгән. Минем өчен бу бик зур шатлык дип әйтәм, чөнки менә иҗат белән шөгыльләнгән кеше бала чактан ук ул гомер буе иҗатка омтылып яшәргә тиеш, омтылып яшәячәк тә. 7 яшьлек Раяз Әхмәдишев бүләкләү тантанасына таң белән 4-тә үк торып килгән. Мин Шаян ТВ конкурста катнаштым. Минем рәсемем
Раяз Буа шәһәреннән, кем белә, бәлки ул да якташы Бакый ага кебек мәшһүр булып китәр. Дөрес, Марат Әхмәтов Бакый урманчы берәү генә иде дип искәртте дипломантларны бүләкләү чыгышында. Кемдердер belki урманчылар яки Харис Якуповлар да булып бетмәскә мөмкин. Әмма ләкин дөрес акыл тәрбиясе бирү өчен, гаилә ныклыгы өчен менә мондый чаралар алар бик кирәк. Конкурс 2 этапта үтте. Беренче этапта эшләрне Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумы укытучылары бәяләде. Иң яхшы рәсем, иң яхшы кул эшләре яки агачтан, башка материаллардан эшләнгән әйберләр номинацияләре буенча икенче этапка 40 эш үтте. Алар арасында Саксык бәйтен укыганнан соң ясалган рәсем дә бар. Күкмара мәктәбе укучысы Нәфис сүз конкурсларында да еш катнаша. Дөньяда иң матур ил, ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел, ул минем туган телем. Исеменнән үк милләтенә горурлык хисе уята торган иҗади конкурс Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе карары белән гамәлгә куелды. Татар баласы буларак, күңелендә татар теленә мөнәсәбәте дә аның җылынырга, уянырга, үсәргә тиеш дип карыйбыз. Шуңа күрә инде телебезнең язмышы белән бәйле комиссияның җитәкчесе буларак, әлбәттә, миңа бу бәйгенең исемендә татар сүзе катнашсын дигән шундый теләк бар иде һәм менә бу Шаян ТВ каналы хезмәткәрләре, алар минемчә бик отышлы исем тапканнар безнең бу бәйгегә. Мин татар баласы конкурсының йомгаклау өлеше Адымнар күп телле мәктәбендә үткәрелүедә Татарстанның Баулы, Бөгелмә һәм башка бик күп районнарыннан килгән балалар өчен үзе бер вакыйга. Иң мөһиме, конкурсның әле беренчесе генә тамамланды. Тиздән икенчесе башлана дип ышандырды оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Журналистлар арасында уздырылучы Многоликая Россия конкурсына да нәтиҗәләр ясалды. Талантлы журналистлар исемлегендә безнең коллегаларыбыз Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең Вести Татарстан редакциясе журналистлары да бар. Иң яхшы медиа проект номинациясендә Завтрак со смыслом тапшыруы өчен Эльмира Җәләева һәм милли сәясәт темасын яктырткан фильмнар билгеләп үтелде. Хезмәттәшләребезне котлыйбыз һәм алга таба да иҗади уңышлар телибез. Ватан 21-нче гасыр кинокомпаниясе бер хәл сериалын тәкъдир итү максатыннан Татар информ мәгълүмат агентлыгында матбугат очрашуы үткәрде. Тел, мәдәният, гореф-гадәтләр, дин мәсьәләләре алгы планга чыга. Төп максаты милли һәм мәдәни традицияләр аша татар телен өйрәнүгә этәрү. Төп рольләрдә Казан театрларының әйдәп баручы актерлары, Татарстан Республикасының халык артистлары Радик Бариев, Фирая Акбарова, Татарстанның от казанган артисты Зөлфия Вәлиева катнаша. 40 сериядан торган мелодрама жанрындагы сериалны тамашачы күңеленә хуш килер дигән теләктә кала авторлар. Минем образыма туры килгәндә, Анастасия образы, мин үземне теге урыс хатынын уйныйм дип тә уйламадым. Милләткә карамадым мин. Миңа иң мөһиме аның ички халәте, аның ички борчулары, бөтенес уйлары, ниндер куркулары, хатын-кызның куркулары. Минем тормышта да 2 бала, малай һәм кыз, һәм монда да нәкъ шулай. Шуңа күрә миңа ничектер барыбер җиңел булды. Бәхәсләр туды әлбәттә. Ләкин без уртак фикергә килеп матур итеп эшләргә туры килде. Без бит инде бу махсус язылган сценарий буенча төшердек бу киноны. Ул эш башланды әле ноябрь айында, сценарий язу. Төшерү процессы башланды безнең май айында. Әле менә сентябрьдә генә төшереп битердек кенә әле хәзер монтаж бара бу сериалның актык серияларын дигәндәй. Шуңа күрә бу безнең өчен беренче эш бит. Бер хәл сериалы үзенчәлекләре турында тагын да тулырак мәгълүматны безнең канал аша дүшәмбе 1 ноябрь көнне белә аласыз. Сериалда төп рольне башкаручы Татарстанның от казанган артисты Зөлфия Вәлиева хәерле көн Татарстан тапшыруы кунагы. Әлеге сәгатькә әзерләнгән яңалыклар тәмам. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.